Ашыга гомер, аккан сулар сыман, дип бүген уйланып, иртә белән уянды тагын бер якташыбыз. Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылында гомер кичерүче Халидә Фатих кызы Сайфетдинова. Бүген иртә аңа тагын бер ел истәп түгәрәк юбилей китерде. Аңа 60 яшь тулды. Шушы матур тантанасы белән ихластан котлап, безнең тапшыру аркылы иң җылы теләкләрен тормыш иптәше Ирек Рәхимҗанович, Тольятти шәһәреннән кызы Гөлнара, кияве Рамил, Сызран шәһәреннән улы Руслан, килене Гөлфия, яраткан ныклары Эльвина һәм Илнар ихластан җиткерәләр. Минем кадерле хатыныма карап, бүген ышанмыйча таң калам. Кай ара вакыт узган, 60 тула. Әйе, гомерләр тиз үтә шул, ләкин юкка түгел. Аллага шөкер, балаларыбыз мәрхәмәтле, акыллы булып үстеләр. Хәзер оныкларыбызга шатланып туя алмыйбыз. Алга табада алардан тик шатлыклы хәбәрләр, җылы сүзләр генә ишетергә язсын иде. Киләсе көннәребез матур җәйләр кебек җылы һәм якты булсын. Халидәне авылда һәм районда да белмәгән кешеләр бик аздыр. Ул олы хөрмәткә лаек булган зур хәрефтән укытучы. Күптән инде лаеклы ялда булса да, ул һаман балаларга багышланган гомерен дәвам итеп эшләп килә. Кайчак көлешеп, без аңа икенче гаиләң синең мәктәбең дибез. Һәм бу дөрестән дә шулай. Укыту дәверендә никадәр балалар аның йөрәге, күңеле аша үткәндер. Бүгенгесе көндә инде аның искә алып сөйләрлек вакыйгалары күп. Тик кадерлем алда әле, каршы ала торганнары да аз түгел. Сиңа Ходай үзе шулардан тәм татып, яшәрлек саулык бирсен. Ярый әле син бар җаным, изге кешем, кадерле. Бергә гомер кичеп яшик, яктыртып йөрәк хисен. Тупланганнар еллар тәҗрибәсе, сырлар булып синең йөзеңә. Озын гомер, сәламәтлек насыйп итсен Ходай үзеңә. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барсы өчен дә. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Балаларым диеп өзелеп тордың, ким-хур итеп безне йөртмәдең. Алтыннан да кыйммәтрәк, әни, синең әйткән һәрбер сүзләрең. Әнкәйнең дә бүген чырае шат, гөлләр алып килгән, яз кебек. Нәрсә генә бүләк итсәм дә мин аның хөрмәтенә аз кебек. Әбиебез, кадерлебез, сине без кояш белән айга тиңлибез. Син бит безнең өчен бик кадерле. Сиңа озын гомер телибез. Хөрмәтле Халидә Фатиховна, якыннарыгыз сезгә ягымлы, изге күңелле әниләренә һәм әбиләренә юбилей көнегездә киләчәгегезнең бүгенгедән дә матуррак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телиләр. Әлбәттә, бу якты теләкләргә без дә матур җыр белән кушылабыз. Юбилеегыз котлы булсын. Biraz eğlen, dili başına
очраша.